Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Категорически не рекомендуется находиться на льду на сегодняшний день. Коткаручылар бызга кирүнең куркыныч булуы турында кисәтә. Тиздән изге Рамазан айы башлана. Татарское национальное блюдо – губадья. Это не просто пирог, это праздничный пирог. Зәйлеләр Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үтте. Һава температурасы күтәрелү сәбәпле коткаручылар сулыклардагы бызның ышанычсыз булуы турында искәртә. Язгы боз, ястык калынлыгы булса да ышанмады халык. Юка бызга кирүчеләр өчен штраф та каралган. Коткару хезмәте язгы бызга кирүнең куркыныч булуы хакында кисәтә. Хәзерге бызда чаңга хәтта йөрергә дә ярамый ди коткаручылар. Бигрәк тә бозлык үзенә җәлеп иткән бала чаганы тыярга кирәк. Язгы бызның куркыныч булуын янәдән искә төшереп, тиешле хезмәтләр профилактик эш алып бара. Усилена работа, ежедневная профилактика вдоль водной акватории Заинского водохранилища, а также города и районов. Ведутся беседы с рыбаками, как и в большей части с детьми. Карамалы паркындагы кичкенә сулыкларда боз күзгә күренеп кими, зәй сусаклагычы да 30%-ка ачылырга өлгергән. Калынлыгы 7 сантиметрдан түбән булган бозга чыгарга ярамый. Бу закон белән беркетелгән. Әгәр кеше кагыйдә бозса, аңа 2000 сум күләмендә административ штраф салына. Боз өстендә үзләре генә йөрүче балык булмаган балаларның әти-әниләре җаваплылыкка тартыла. Без сопровождения взрослых гуляние детей вдоль водной акватории на сегодняшний день запрещены. Административное наказание от 300 рублей до 1000 рублей. МЧС хезмәткәрләре сусаклагычтагы һәм Карамалы паркындагы боз торышын даими тикшереп торалар. Әмма коткаручылар һәр бозга кирүчене исәпкә алып бетерә алмый. Ышанычсыз бозда иминлек турында барыннан да бигрәк һәркем үзе уйларга тиеш. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәйдә юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия утырышы узды. Җыелышта катнашучылар район территориясендә булган юл транспорт хәрәкәтләренең сәбәпләре, юлларның торышы турында сөйләштеләр. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Зәйдә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча комиссия утырышы узды. Анда юл хезмәтләре вәкилләре, мәгариф оешмалары җитәкчеләре катнашты. Төп доклад белән Зәй районы ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин чыгыш ясады. Аның сүзләренә караганда, соңгы 2 айда Зәй районы территориясендә 67 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Утырыш эшендә шулай ук юллар торышы, чокырларны ремонтлау буенча хисап чыгышлары тыңланды. Мәктәп укучыларының язгы каникуллар алдыннан юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча эшчәнлек турында тиешле хезмәтләр чыгыш ясады. Утырышка район башкарма комитеты җитәкчесе Эмиль Галеев йомгак ясап, бурычлар билгеләде. Районда терлекләрнең ветеринария иминлеген саклау өчен бердәм идентификацияләү, ягъни тамгалау эше дәвам итә. Ул нинди максатларда оештырыласың? Бу хакта махсус комиссия утырышында сөйләштеләр. Район буенча терлекләрне тамгалау эше дәвам итә. Бу шәхси хуҗалыкларда асралучы хайваннарны исәпкә алу, йогышлы авыруларны таратмау, куркынычсыз продукция җитештерү максатыннан оештырыла. Һәр нәрсәдә шул исәптән ветеринария хезмәтендә дә исәп булырга тиеш ди үз чыгышында район ветеринария берләшмәсе башлыгы Фаат Исламов. Бүгенге көндә район буенча барлык мөгезле терлекнең 56% бердәм системада маркировкаланган. Шәхси ярдәмче хуҗалыклар өчен терлекләрне бирклау бушлай булачак, ләкин махсус тамгалар сатып алырга кирәк. Быел эре мөгезле терлекләрне идентификацияләү тәкъдим ителсә, киләсе елларда мөгезле вак терлекләрне шәхси йортларда һәм хуҗалыкларда да тамгалау планлаштырыла. Адилия Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Зәйдә төрле милләт вәкилләре яши, милли бәйрәмнәр зурлап билгеләп үтелә. Зәйлеләр шаугыр килеп, төрки халыклар бәйрәме Нәүрүзне каршы алдылар. Безнең төшерү төркеме дә анда булып кайтты. Татарское национальное блюдо – губадья. Это не просто пирог, это праздничный пирог, который выпекается по праздникам. Нәүрүз бәйрәме Зәйдә зур уешканлык белән узды. Сәхнәдә мәдәният хезмәткәрләре җырлы биюле тамаша күрсәтте. Шара кунакларына төрле уеннар, күңел ачулары оештырылды. Бәйрәм белән Зәй халкын район җитәкчелеге дә тәбрикләде. В этот праздничный день я хочу пожелать каждой семье счастья и благополучия, всем крепкого здоровья и мирного неба над головой. С праздником вас! Бәйрәмдә күңел ачып тәмле пылау, кайнар чәй һәм коймак белән сыйланырга да мөмкин булды. Авыл җирлекләре тирмәләр корып, милли ризыклар әзерләп килгән. Нәүрүз бәйрәме татар халык ашлары бәйгесендә җиңүче авылларны бүләкләү белән дәвам итте.
Өченче урынны Түбән Биш авыл җирлеге алса, икенче урынны Сәвәләй белән Югары Шипке авыллары бүлеште. Беренче урын алган поручиклыларга халык ашлары пешерүдә тиңнәр булмады. 23 марттан изге Рамазан айы башлана. Бу айда ураза тоту кешенең рухын чистарта торган зур бер сынау. Һәр мөселман ел сайын Рамазанны түземсезлек белән көтеп ала. Быел Рамазан ничә көн дәвам итә? Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Аллаһу акбар, Мөселман халкы 23 марттан изге Рамазан аена керә. Ул барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, рәхмәт һәм юмартлык ае. Һәркемгә уразаның эчке тирән мәгънәсенә игътибар итәргә кирәк. Быел ураза 29 көн дәвам итеп, 21 апрельдә Гаит бәйрәме узачак. Мөселманнарда ураза тоту ул әле ашау эчүдән генә тыелу түгел, һәм җинси якынлыктан тыелу гына түгел, ул шулай ук кичкенә һәм зур гөнаһлардан үзеңне арындыру. Ягъни бу начар эшләрне ташлау, мәсәлән, тәмәке тарту, мәсәлән, аракы эчү, гайбәт сөйләү, кеше рәнҗетү, әти-әниң белән араңны үзгән булсаң, шушы Рамазан айында инде аларның арасын төзәтергә. Изге ай дәвамында көндезләрен Ялчыгыл мәчетендә Коръән хәтем чыгарга ниятлиләр. Кичләрен авыз ачканнан соң вәгазьләр сөйләнеп, тәравих намазлары укылачак. Беренче тәравих мәчетләрдә 22 март көнне укыла. Рамазанны исән-сау каршы алып, игелекле эшләрдә берләшергә, гыйбадәтләр кылып ниятләгән уразаларыбызны хәвеф-хәтәрсез тотып чыгарга язсын. Безнең күңелебездәге йөрәк яраларыбыз бар. Без шушы Рамазан айында Аллаһ Тәгаләдән якынайгач сорарга тиеш. Шуңа күрә илләребезгә тынычлык сораса идек. Илләр ара, халыклар ара, милләтләр ара дуслык татулык сораса идек, газизин карашларым. Инде илләрегезгә нур кирсә иде, шушы Рамазан һавасы кирсә иде. Инде иншааллах шушы Рамазан вакытларында мәчетләребездә, Аллаһ йортларында сезне көтеп калабыз. Рамазан айы дәвамында Ялчыгыл мәчетендә ифтар ашлары үткәреләчәк. Теләге булган һәркем алдан көнен билгеләп, авыз ачтыру мәҗлесләре уздыра ала. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Киләсе дүшәмбедән мәктәп укучыларының язгы каникуллары башлана. Аның барышында балалар травматизмын киметү максатыннан Татарстанда, шулай ук Зей районында язгы каникуллар профилактик чарасы узачак. Республика буенча язгы каникуллар профилактик атналыгы башланды. Аның максаты каникул вакытында үз ирекләренә куелган балаларга күбрәк игътибар биреп, алар катнашындагы юл транспорт фаҗигаләрен кисәтү. Акция 22 марттан 2 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Аның барышында җәяүлеләрнең дә, машина йөртүчеләрнең дә юл йөрү кагыйдәләрен үтәүләре исәпкә алыначак. Шулай ук каникуллар алдыннан балалар һәм ата-аналар белән мәктәпләрдә, балалар бакчаларында юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча әңгәмәләр үткәреләчәк. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.